Безнең инде тарафтан монда оештырылды бүгенге көндә менә Корбан бәйрәме бәйрәм инде. Шунда безнең врачлар үзебезнең яктан инде хезмәт күрсәтәбез. Башта инде иртәнге сәгатьтән без инде малларны документларын тикшереп, бөтен кирәкле вакцинацияләр, каннар тикшерелгән булган малларны гына монда кертеп, бөтен малларны карап инде үзебезнең врачлар кертте, аны кергән документларны башта регистрировать иттек. Аннан маллар инде монда урнашты. Безнең монда инде, значит, 3 4 ветеринарный инспектор инде, ветеринарный врач, ветсанэкспертлар экспертлар шушында менә хезмәт күрсәттеләр көне буе. Алар инде малларны суйгач, аларның органнарын карап, Әгәр дә какой-то берәр төрле чир булса, ни булса, аларны инде утилизировать итеп, мондагы халыкка менә без инде бүгенге көндә шундый хезмәт күрсәтәбез. Безнең тарафтан менә шундый эшләр башка. Аннан соң инде мондагы тәртипләрне саклыйбыз инде. Теге утильгә китәсе әйберләр, значит, бөтенесе безнең контейнерларга ташланырга тиеш, потому что алар китәләр бүгенге көндә шул Сәрия дигән нигә безнең фабрикага, анда алардан мясо мука ясыйлар. Шуңа инде менә безнең врачлар ул әйберләрне дә контрольдә тоталар. Безнең эш инде бүген генә түгел, иртәгә дә шушындый ук тәртиптә булачак. Иртәгә, берсе көнгә. Аннан соң инде монда эшләр беткәч, безнең служба инде килеп, монда полностью дезинфекция ясап, җуылганнан соң чистартып, шулай итеп калдырачакбыз. Мин Мусабай, Муз завод дигән авылдан, Мусабай завод. Алып кайттык 70 баш. Бер 30 башын саттык. 5-6 мең, кайсы бере 7 меңдә бар сарыклар. Монда төрле породалар бар. Менә язып үткәнебезчә романский, чиганский, чигаевский, куйбышевский, полукурдючный и курдючныйлар менә. Монда төрле породалар. И энемнең инде үзенең фермерствосы бар аның. Менә шул кырларында чистый ашлыклар белән чиста иттереп үзе бәләкәйдән үк үстереп, үзе шулай тырышып тота инде.